инде икенче бәйгегә күчәбез. Ул да булса разминка, менә безнең командаларга стойка чыкты. Мин хәзер гадәттәгечә төшәм аска. Менә монда матур-матур урынга басам. Сез инде дуслар, әгәр дә сезнең сорауларыгыз әзер булса, килегез минем яныма, әйдәгез, килегез. Җыелабыз монда, бәрегә генә чират ясыйбыз. Беренче булып безнең килә беркемгә дә танылмаган кеше Әбри Хәбриев, алкышлар белән каршы алабыз. Әбри, сәлам. Әйдә соравыңны. Командаларга сорау. Шәш кыйыла, корсак үсә. Миңа хәзер нишләргә? Ник син мине кочаклыйсың? Может, сенекәдә кыйыла башлар дип. Нитәм? Так, командалар. Алар бит студентлар, аларга андый проблемалар. Белеп торсыннар. Якын түгел проблемалар. Күрәсеңме, ничек уйлыйлар. Әйдәгез, беренче булып безнең татар тим җавап кайтара, әйдә. Шәш кыйыла, корсак үсә. Миңа хәзер нишләргә? Безнең сезнең белән шундый охшаш чакларыбыз күп. Даже так. Менә шулай. Мин бала табып караган юк әле, конечно. Әйдәгез, Әкәмәт. Шәш кыйыла, корсак үсә. Миңа хәзер нишләргә? Кайгырмагыз, минем иттәш ел сайын җаның кыя. Рәхмәт. Миңа кулис артыннан тагын бер микрофон алып чыксалар, бик тә шәп булыр иде. Кулис артындагы кешеләр, бер микрофон. Ярый. Үзең киреп аласың. На столе жюри возьми. Опа. Кем сөйли? Ярый. Не надо спорить с ним. Рәхмәт. Раз. Все. Менә сиңа микрофон күрәсеңме? Әйдәгез, бармы җаваплар? Юк бугай. Бар. Арча, Казан арты, әйдә, тагын бер тапыр. Шәш кыйыла, корсак үсә. Миңа хәзер нишләргә? Пенсиягә ерак әле, эшләргә. Рәхмәт. Исәнмесез? Исемегез ничек? Сәнсез Ойсинә. Ойсинә. Әйдәгез, Ойсинә, соравыгыз. Минем Инстаграмда шилтәрем юк, һәм мин кайбер шуткаларны аңлап бетерә алмыйм. Менә безгә нәрсә эшләргә әби белән? Сез минем турында әйтмәгәнсездер бит. Ну, не совсем. Ярый. Просто әби монда юк. Ярый. Әби белән. Әйе. Казан арты Арча. Әйдәгез, тагын бер тапыр сорауны. Минем Инстаграмда шилтәрем юк, һәм мин кайбер шуткаларны аңлап бетерә алмыйм. Миңа нәрсә эшләргә әби белән? Рөстәм Миннеханов ишетә күрмәсен, яме? Рәхмәт. Әкәмәт, әйдәгез, тагын бер тапыр сорауны. Минем Инстаграмда шилтәрем юк, һәм мин кайбер шуткаларны аңлап бетерә алмыйм. Миңа нәрсә эшләргә? Аптырамагыз, минем этнең дә юк. Минемчә синең этең дә юк бугай. Тагын җаваплары бармы безнең? Юк. Минемчә юк. Әйдәгез, алкышлар, Айсинә, зур рәхмәт сезгә. Дәвам итәбез. Исәнәрмесез? Сәлам. Исемең ничек әйт. Нәрсәгә инасы кирәк түгел инде. Сәлам, командалар. Аның исеме юк, давай. Әйе, мин исемсез бүген. Исәнмесез? Кадерле командалар, сезгә сорау. Һәр кич мин йокларга ятам, әмма дә ләкин йоклый алмыйм. Нишләргә? Ник бөтенесе проблемалар белән килә микән? Ну, бүтән монда сорау юк бит инде. Проблемалар бөтен кешеләрдә. Тынычлан. Аты бүген дә йоклый алмассың. Көндә шул. Хәлләр ничек, Руслан? Сөйләшмә минем белән, мин сине белмим. Сөйләшмибез. Шуны әйткәндә, достар, бу Артур, шулай татар КВНда уйнады. Әйдә, соравыңны тагын бер тапкыр, Артур. Так, Фаил. Һәр кич мин йокларга ятам, әмма йоклый алмыйм. Миңа нишләргә? Безнең сыман кырда эшләсәң, ничек йоклап киткәнне дә сизми калган булыр.
Татар Тим, айдем. Һәр кич мин йокларга ятам, әмма дә ләкин йоклый алмыйм. Миңа нишләргә? Әмнә мин һәр көн ураза тотам, әмма тота алмыйм, миңа нишләргә? Әдемхи, Әлмәт. Һәр кич йокларга ятам, әмма дә ләкин йоклый алмыйм. Миңа нишләргә? Вот хатының мощныйдыр синең. Әйтмә. Дәшмим. Дәшмә. Арша, Казан арты. Айда, сұрауың. Һәр кич мин йокларга ятам, әмма дә ләкин йоклый алмыйм. Миңа нишләргә? Конечно, йоклый алмыйсың. Сахарны бит сағат 1-дә башларга кирәк. Ничек йоклыйсың инде? Йокласаң сахардан каласың бит. Менә шулай, айда. Һәр кич мин йокларга ятам, әмма дә ләкин йоклый алмыйм. Миңа нишләргә? Утырып кара. Киттем мин, утырам. Рәхмәт, Татар Тим, рәхмәт сиң Артур, дәвам итәбез. Исәнме? Исәнмесез? Исән. Хәерле кич, исемең ничек? Хәерле кич. Минем исем Артур. Айда, Артур. Тагын бер Артур. Нишләп Рамазан айында ураза тота алмыйлар? Узак уйладыңмы? Тагын да озаграк уйларга иде. Белмим, ничек авыр сорау булыр микән, юк микән? Хәзер карарбыз. Әлмәт, әйдә тагын бер тапкыр. Нишләп Рамазан айында ураза тота алмыйлар? Белмим, минем андый проблемалар юк. Ә син үзең ураза тотасыңмы? Ие. Молодец. Әйдә, Әкәмәт. Нишләп Рамазан айында ураза тота алмыйлар? Скоро Кубок Конфедерации ваш, она сугумище вообще никак. Тем более анда Россия уйный. Так. Минемчә, стоп дип әйтергә була. Рәхмәт, Артур. Әйдәгез, дәвам итәбез. Монда бик күп кеше җыелды, сораулар. Сәмсез минем җырны Исемең тәмамлагыз. ничек синең? Минем исемем Эльдар. Эльдар. Но это не важно, это же Вообще разминка. не важно. Әйдә. Җырны тәмамлагыз. Кым сәгате, үтә гомерләребез. Это он придумал. Бу разминка, монда моң вообще не важно. Әкәмәт, әйдә. Кым сәгате, үтә гомерләребез. Камон кыйла, что ли, братан? Юк. Но. Җырың ошамаган бугай кешеләргә. Бигрәк озак җырлыйлар, уйлыйлар. Әйдәгез. Татар Тим, тагын бер тапкыр җырла. Кым сәгате, үтә гомерләребез. Сыерга үләр алдыннан табырга иде үгез. Все, я больше не буду знать. Кая киттең син? Ярый, бар. Бар. Все. Ярый, рәхмәт. Дәвам итәбез, әйдә, алга чык, исемеңне әйт. Монда там. Дуслар, ышанасызмы юкмы, мин теге игезәк кызларның берсе. Һәм минем шундый сорау, ә сез хайп ничек тотасыз? Хайп. Әкәмәт, әйдә, тагын бер тапкыр. Менә ышанасызмы юкмы, мин игезәк кызларның икесенең берсе. Ә менә сез хайп ничек тотасыз? Ураза тотучы! Син ураза тотасыңмы? Юк. Хайп. Юк, тотам. Нормально шутка, молодец.
Булды бу. Бар берәү, әйдә. Казан арты, давай. Ышанасызмы, юкмы, мин теге игезәк кызларның икесенең берсе, әмма сез хайпны ничек тотасыз? Хайран гына күренәсең инде, хайыф тотканчы кызлар тотарга кирәк. Рәхмәт, Казан арты, дәвам итәбез. Исәнмесез? Исәнмесез барыгызга да. Минем исемем Денис. Мин Мәскәүдән. Мин Мәскәүдән, әйе. Менә минем шундый сорау бар шуй. Сез безне ярым финалда төшереп калдырдыгыз. Миңа хәзер нәрсә эшләргә? Бу «Понаехали» командасының актеры һәм авторы Мәскәүдән. Алар ярым финалда төшеп калды. Мин аңлатам бөтен кешеләргә проблеманы. Ник килдең син монда? Белмим, учаларга. Ну, әйдә. Хәзер җафалайбыз. Әйдә, Казан арты, сорауыңны бир. Менә сез безне ярым финалда төшереп калдырдыгыз. Хәзер миңа нишләргә? Мәскәүдән бирле зарланырга кайттыңмы әллә? Юк, зарланмыймын. Башлары ватты. Опа, әйдәгез, Әкәмәт. Сез дә безне ярым финалдан төшереп калдырдыгыз. Миңа хәзер нишләргә? Ну син бит московский, решай, братан, решай. Тагын җаваплар бармы, командалар? Бар, Татар Тим, әйдә. Менә сез безне ярым финалда төшереп калдырдыгыз. Миңа хәзер нәрсә эшләргә? Монда барыбер акча түләмиләр, все нормально. Булды бугай. Юк, бар тагын. Казан арты, әйдә. Менә сез безне ярым финалда төшереп калдырдыгыз. Миңа хәзер нәрсә эшләргә? Бәлки гөнаһларың күптер, ураза тотып кара. Менә шулай. Ярый, рәхмәт. Юк, бар җавап, әйдәгез, туктатмыйбыз. Әлмәтләр чыга, Әдемхи. Әлбәттә, сез дә безне ярым финалда төшереп калдырдыгыз. Миңа хәзер нәрсә эшләргә? Финал урынын Мәскәү фатирын алмаштырабыз. Бай һәм хәйләкәр шәһәр Әлмәт. Рәхмәт сиңа зур иттереп, сорауың өчен. Так, булды бугай. Жюри әгъзаларыннан сорау буламы? Юкмы? Бар. Айваз Садыров, Айваз, киләсеңме или мин килимме? Әйдә, уртада. Юк, ярый. Киләм, жюри бит ул. Алкышлар, Айваз Садыров. Әле менә күптән түгел рус блогерларының дәүләт вәкилләре белән яшерен бәйләнеше ачыкланды. Безнең татар блогерлары кем белән яшерен бәйләнештә? Кем аңлады? Мин просто зритель. Утыр. Рәхмәт. Вакыт киттеме? Юк, тагын бер тапкыр кабатла зинһар өчен. Рус блогерлары чыкканнар. Татар блогерлары кем белән бәйләнештә? Бездә татар блогерлары бармы ни? Димәк, Татар Тим Татар малайның видеосына керми бүген. Әйдә, тагын бер тапкыр Айваз. Татар блогерлары кем белән яшерен яки нәрсә белән яшерен бәйләнештә? Ансы мөһим түгел, главный баш белән бәйләнештә булсыннар алар. Татар блогерына әллә кемнәр подписываться итәди? Кемнәр белән бәйләнештә алар? Дусларым, матурларым белән. Арча җавап бирсә, арча гына җавап бирә алар инде моңа. Кемнәр ураза дип кенә әйтмәме? Ураза белән бәйләнештә дип кенә әйтмә. Татар блогерлары кем белән яшерен бәйләнештә? Айваз, сул якка гына борылып кара әле. Арчалар әйтте, көлегез инде җәмәгать. Миңа бал куясы бар әле просто. Арчалар сорау бирде, арчалар җавап кайтарды. Әйдә, тагын бер тапкыр. Татар блогерлары кем белән яшерен бәйләнештә? Юк, мин дә сезгә подписан, но без бәйләнештә түгелдер бит. Булды бугай бу. Рәхмәт, Айваз, сездә микрофон кала. Сездә монда. Алкышлар, дуслар, командаларга, алкышлар барлык сорау биргән кешеләргә, инде әлбәттә Айвазга да зур рәхмәт. Моның белән
Разминка тәмам. Минемчә командаларга алкышлар берип сәхнә артына озатырга мөмкин. Әйдәгез, алкышлар белән узатабыз командаларны. Зур рәхмәт сезгә. Әзерләнәбез 3нче бәйгегә. Яны күтәрәбез дөньяны туздырабыз. Әтияни танышыгыз бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз?